Алтында юбилейларны каршы алганда, адәм баласы әзрәк каушап кала торгандыр. Чөнки ярты гасыр гомер үтеп, артта бихисап юллар кала. Менә инде Яңа Зимница авылында гомер кичерүче хөрмәтле якташыбыз Камил Мәүлид улы Саитов та бүген дулкынлану хисе сизә торгандыр. Бар туганнары бергә җыелып, аңа иртә белән бәйрәм шәкәев бүләк итәргә булганнар. Беренчеләрдән булып, яраткан тормыш иптәше Зәкия Фуатовна, әтисе Мәүлид Исмаилович, кайнанасы Рәхимә апа, улы Алмаз иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Көз айының бер матур көнендә дөньяга Саитовлар гаиләсендә ир бала туа. Бик зур шатлык әти-әнисенә, кардәшләренә. Бәләкәйдән үк әти-әнисенең ышанычын аклап, бик тырыш бала булып үсә. Безнең кадерлебез ул авыл баласы. Кечкенәдән хайваннарны, кышкыртны сөя. Кадерле улым, сөекле киявем. Без бүген сине юбилеең белән котлап, иң изге теләкләрне генә юллыйбыз. Гомерең бәхетле, бәхетең гомерле булсын. Ходаема чиксез рәхмәтебез безгә сине бүләк иткәнгә. Әтиебез эшчән, нәкъ шул тике олы җанлы, мәрхәмәтле, йомшак күңелле, тугрылыклы, юмарт, ярдәмчел кеше. Бу сүзләр матурлык өчен генә әйтелмәгән, аның әһәмияте дөрес. Авылыбызның һәрберсеннән сорасаң, Камил ул билгеле авторитетлы авылдашлары арасында. Ул чын ир-егет. Газизыбыз яхшы гаилә башлыгы. Бергә гомер итү дәверендә без 2 бала тәрбияләп үстердек. Бүгенге көндә инде оныкларыбызга шатланып яшәп киләбез. Синең белән хәтта кара төндә бөтен кайгыларым югала. Синең белән генә үрмәгелдәй бергә яшәү рәхәт якты дөньяда. Кадерләп кенә яшим мин иремне, җаным диеп кенә йөртәмен. Тормышымда терәк булган өчен көн дә аңа рәхмәт әйтәмен. Тиргәсе дә мине ачуланмыйм. Тирги икән, димәк, шулай кирәк. Ул тирги дә 5 минутта үтми, көчеп ала бит ул мине тизрәк. Бары рәхмәт кенә әйтәм аңа. Ул бит минем иң якын кешем. Тормышымда иң кадерле бүләк, ана бәхетен бүләк итүчем. Безнең өебезне ямьле, тормышыбызны якты һәм җылы иткән иң якын кешем, сөекле әткәемнең бүген алтын юбилее. Хөрмәтле әтием, мин сине ихлас йөрәктән котлыйм. Син минем өчен гомер буе иң якты үрнәгем булып торасың. Синең куллардан да уңганрак, синең йөрәгеңнән дә киңрәк, изгерәк йөрәк юктыр дөньяда. Яшә әтием, бер дә картайма әле. Кешелеклелегең белән үрнәк син. Авыр чакта сиңа таянабыз. Безнең өчен һәр чак кирәк син. Мин бәхетле әткәй син булганга, балам диеп өзелеп торганга. Рәхмәт әйтеп баш иямин сиңа. Бүген тагын 1 ел тулганда. Кадерле Камил Саитович, якыннарыгызның бар җылы теләкләре тормышка ашсын. Бәхетле булып, матур гомер кичерегез. Алдагы җыр сезнең өчен яңгырый. Тормыш дигән куласа да, әйләнәбез туганабыз. Тормыш дигән чын барлыкта, табылабыз югалабыз. Бер сөйсәм мөмкинен, гомерең шулай бара. Кеше булып калыр өчен, бу дөньяда яшәп кара. Бер сөйсәм гомерең шулай бара. Кеше булып калыр өчен, бу дөньяда яшәп кара. Вакыт чаба, туктап тормый, тик тормас бер чактыр менә. Айлар үтә, еллар үтә, ярыштагы атлар менә. Берсе ятсам мөмкинен, гомерең шулай бара. Кеше булып калыр өчен, бу дөньяда
Күз күренә ераклыкта ала бара үткән еллар. Тик йөрәктән китми кала шул елларда туган җырлар. Бер сөенсәм мең көенәм, гомере шулай бара. Кеше булып калыр өчен бу дөньяда яшәп бара. Бер сөенсәм мең көенәм, гомере шулай бара. Кеше булып калыр өчен бу дөньяда яшәп бара. Бер сөенсәм мең көенәм, гомере шулай бара. Кеше булып калыр өчен бу дөньяда яшәп кара. Казан! Бер сөенсәм мең көенәм, гомере шулай бара. Кеше булып калыр өчен бу дөньяда яшәп кара. Кеше булып калыр өчен бу дөньяда яшәп кара. Бу дөньяда яшәп кара. Камил Мәүлид улы Саитовны ихластан шулай ук кызы Римма, кияве Фәнис, оныклары Данис һәм Аминочка, кудалары Рафик Абдуллович һәм Дания Рәкиповна, Рәшидә әби, Жигулевск шәһәреннән Дамир кодасы гаиләсе белән, Гөлфия гаиләсе белән, Иркә һәм Рафаил Абитовлар гаиләләре белән котлыйлар. Әтием минем горурлыгым. Һәр кемнең туган йорты, гаиләсе була. Гаилә ул сине яклый, саклый торгандыр оя. Бу ояда кеше үзен тыныч, усаллыклардан сакланган дип тоя. Һәр кемнең тормышы туган йорттан, гаиләдән башлана. Гаиләдә генә балалар дөрес тәрбия ала. Җир йөзендә иң якын кешеләр әти-әниләрдер. Әни үзенең назын бирсә, әти һәр яктан терәк булып тора. Әтиләрнең канат астында үзеңне көчле һәм иркен хис итәсең. Минем әтием дә бик яхшы, олы җанлы, әйбәт әти. Минем әти-әнием безне бик яраталар. Мин шатлыгымны да, борчуларымны да аларга сөйлим. Алар мине аңларга тырышалар. Безнең гаилә бик тату һәм бәхетле иде. Әти-әнием өйдә тынычлык, ярату булсын өчен күп көч куялар. Безне яхшылык белән начарлыкны аера белергә, кешеләр белән уртак тел табарга, тыңлаучан, хезмәт сөючән һәм намуслы булырга өйрәтәләр. Әтиебез үрнәк гаилә башлыгы. Аның кулыннан килмәгән эш юк. Кадерле әтием, яраткан бабакаебыз, сине ихлас күңелдән туган көнең белән котлыйбыз. Сиңа аяз күк йөзе, кырыштай нык сәламәтлек, кояштай озын гомер, шиксез шатлыклар телибез. Киләчәктә дә киң күңелле, ачык йөзле, олы йөрәкле булып кал. Мин сиңа берне генә телим: саулык, саулык. Саулык ул озын гомер, бәхет һәм мәхәббәт нурының тамчысы. Әтиемнең туган көне. Мин яныңда булырмын. Табыныңа кайнар чәйне ясап әткәй куярмын. Һәр вакытта күңелем белән мин әтием янәшә. Газизкаем, бәхет татып 100 яшькә кадәр яшә. Сиңа сокланып карыйбыз, бары яктан үрнәк алып. Котлыймын туган көнеңдә йөзеңнән үбеп алып. Кадерле кодабыз, 50 яшь тулы ул кешенең матур күзенә керү дигәнне исбатлый. Һәм әлеге чорга керүчеләр бәхетлеләрдән санала торганнардыр. Балалар үскән, урнашкан, оныклар үсеп килә. Шул бит кеше гомеренең төп максаты да. Раббым, озак еллар бу җимешләреңнең бәхетенә шатланып яшәргә насыйплар кылсын. Барыбыздан да бер теләк, саулык кабул ит. Калганы Ходай кулында. Хөрмәтле Камил Мәүлитович, юбилеегыз хөрмәтенә якыннарыгыздан җыр да кабул итегез. Бәхетле булып, алдада яшәгез.
башка уздырмый хәле. Һәр мизгелдән бәхет табып, рәхәттә яшик әле. Мәчет манараларыннан моңы булып казаны дәшә. Худай биргән гомерләрне яшисең килеп яшә. Мәчет манараларыннан моңы булып казаны дәшә. Худай биргән гомерләрне яшисең килеп яшә. Һәр көн иртән шатлык теләп, кояш елмая күктә. Җырлап яшисе гомерләр, үтсен әле бәхеттә. Мәчет манараларыннан моңы булып казаны дәшә. Худай биргән гомерләрне яшисең килеп яшә. Мәчет манараларыннан моңы булып казаны дәшә. Худай биргән гомерләрне яшисең килеп яшә. Җәннәт кебек балкып торсын бу түгәрәк тормышлар. Матур улсын эзләп салсын Худай язган язмышлар. Мәчет манараларыннан моңы булып казаны дәшә. Худай биргән гомерләрне яшисең килеп яшә. Мәчет манараларыннан моңы булып казаны дәшә. Худай биргән гомерләрне яшисең килеп яшә. Худай биргән гомерләрне яшисең килеп яшә. Яшисең килеп яшә. Гомер дигән елга ага да ага. Бүген Газиз абыема да 50 яшь тула. Абыем, әле кайчан гына бергә ширәм өстендә уйнап үскән балачак еллары иде төсле. Никадәр вакыт чапканын бүген синең тантанаңнан аңлыймын, дип яза башлаган әлеге котлау хатын сезгә багышлап Камил Мәүлетович Әлмәт шәһәреннән сеңлегез Асия кызы Ләйсән белән. Абыем, син үзең дә бабай булырга өлгердең. Минем гомер буе яклаучым һәм саклаучым идең бит. Мин үземне тау ышыгында сиздем синең янәшәңдә. Кызганычка каршы, әниебезнең гомере бик кыска булды. Мин дә туган яклардан еракта, читтә яшим. Әмма мөмкинлек чыккан саен кунакка, әти янына кайтырга тырышам. Рәхмәт сезгә, Зәки апам белән җылы каршы алганыгыз өчен. Әтиемне алда да шулай тәрбияләп яшәсәгез иде. Пәйгамбәребез бит җәннәт ишекләрен туганлыкны онытмаган адәм балаларына ачарга ышандыра. Раббым, насыйплар кылсын сиңа да абыем. Аллаһы Тәгалә сине бик зурласын. Бу юбилееңдә сиңа теләгебез бетмәс-төкәнмәс саулык, сәламәтлек. Гомереңнең алдагы көннәрендә бәла-хазалар күрмичә яшәргә язсын. Безнең синең янәшәңдә булып, һәр шәгәрдәнгә килергә әзер булуыбызны белеп тор. 50 яшең белән котлап, зур бәхетләр сиңа телибез. Үзең кешелекле булган өчен олылыйбыз бүген сине без. Көз җитә дип гөлләр саргаймасын, чәчәкләрен җиргә сипмәсен. Яшь җитте дип йөрәк картаймасын, гомеркәйләр әле бетмәсен. Туганнарың, балаларың бергә тигезлектә язсын яшәргә. Җәйге яңгыр кебек шыбырдарга, җәй яшене кебек яшнәргә. Матур тормыш белән яшисең син. Нәтиҗәсе мәгълүм һәр кемгә. Бәхет белән саулык, сәламәтлек Ходай бирсен сиңа һәр көндә.
ак чәчәкләр үссен юлларыңда, бәхет алып килсен иртәләр, гел сөенеп яшә, кайгы күрмә, без телибез изге теләкләр. Барыбыздан сиңа изге теләк, матур тормыш, тыныч күңелләр, гаилә шавы, дуслар җыры белән бәйләнешсен тигез гомерләр. Юбилеең котлы булсын синең, йөзләреңдә бәхет балкысын, изге, мәрхәмәтле йөрәгеңдә һич сүнмәсен кояш яктысы. Хөрмәтле Камил Мәүлетович, махсус сезнең юбилеегызга җыр яңгырый, бәхетле булыгыз. Sular kebik ömür oğa tutunurga yoktur yarları. Sıramı şul bizden sıramı ol tuktavlarga yoktur jayları. Tutunası kile yarlarına eyji tizleğim bir yılgası. Birge üsken yeşti dallarıma tutunasam alarsınmaz mı? Tutunası kile yarlarına eyji tizleğim bir yılgası. Birge üsken yeşti dallarıma tutunasam alarsınmaz mı? Tutunası idi yarlarına Gümür yılgaları cüteşul Kire verip bulmayı ömürlerini Gider gedip jirge kildik şul Tutunası kile yarlarına Eyji tizleğin bir yılgası Birge üsken yeşti dallarıma Tutunasam alarsınmaz mı? Tutunası kile yarlarına Eyji tizleğin bir yılgası Birge üsken yeşti dallarıma Tutunasam alarsınmaz mı? Hey hop! Ömer yılgası. Ağım sular ağa yarı Kala yarda üsken tallarım Üten bise ütsin eydeğimir Ezilmesin yine yollarım Tutunası kile yarlarına Eyji tizleğimir yılgası Birge üsken yeşti dallarıma Tutunasam alarsınmaz mı? Tutunası kile yarlarına Eyji tizleğimir yılgası Birge üsken yeşti dallarıma Tutunasam alarsınmaz mı? Birge üsken yeşti dallarıma Tutunasam alarsınmaz mı? Tutunasam alarsınmaz mı? Hey hop! Ömer yılgası.